Bilimler күп урын алып тормайды Яһүд халык мәкале. Білім хазинасы нинди ул? Бүген нәкъ шуны белербез. Исәнмесез, сезнең белән білім дөньясы тапшыруы. Алдағы минутларда. Талантларга һәм туган телгә ярдәм итү бөтен Россия туган телләр форумы катнашучыларны ничек берләштерде? Мәңге сәнгать, дөнья күләм сәнгать мәдәнияте буенча бөтен Россия олимпиадасында кем җиңүче булды? Патшабикәдән Курчакка бу мөгъҗизалы үзгәрү ничек мөмкин булган? Казанда бөтен Россия туган телләр форумы узды. Анда бер юлы берничә бәйгегә, шул исәптән татар теле буенча халыкара олимпиадага йомгак ясалды. Шулай ук форум кысаларында Илһам бөтен Россия яшь шагыйрьләр һәм язучылар бәйгесенең җиңүчеләрен һәм призерларын Каюм Насыйри һәм Ризаэтдин Фәхретдин исемендәге республика премияләренә ия булучыларны да хөрмәтлиләр. Форум үзе татар халык шагыйре Габдулла Тукай истәлегенә багышлана. Туган телләрне саклау һәм үстерү буенча дәүләт программасы ярдәмендә оештырыла. Шулай итеп, республика хөкүмәте татар телен, әдәбиятын һәм татар мәдәниятен саклап калу һәм үстерү өчен өстәмә шартлар тудыра. Катнашучылар һәм җиңүчеләр белән Эльвира Зинатуллина күреште. Татарстан Республикасының дәүләт телләре һәм республикадагы башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү программасы инде 2014 елдан бирле гамәлдә. Программа кысаларында татар телен һәм әдәбиятын, татар мәдәниятын күтәрү максатыннан халыкара туган телләр форумы уздырыла. Быел әлеге форум үзенә 9-нчы халыкара татар теленнән олимпиадага, халыкара Илһам яшь шагыйрь һәм язучылар бәйгесенә, республика, Россия һәм чит төбәкләрдән милләттәшләребезне җыйды. Бу чарага безнең олимпиадага Россиянең 28 төбәгеннән 138 укучы килде, Татарстаннан 280 укучы килде. Аннан соң яңадан 44 студент, 5 илдән 12 студент, 12 укучы катнаша. Әлбәттә 5 илдән монда безнең Төркиядән генә килде, калганнар онлайн режимда инде. Австралия, Казахстан, Үзбәкстан, менә шушы илләрдән. Бу бик зур чара, шуңа күрә безне шунсы сөендерә. Менә ел сайын бу конкурста катнашуларның саны арта. Форумда узган Илһам яшь шагыйрь һәм язучылар бәйгесе дә бик күп талантларны җәлеп иткән. Барлыгы бәйгедә 747 матур әдәбият үрнәге тәкъдим ителгән. Бу кадәр иҗат эшләре арасыннан иң-иңнәрен сайлауда җиңел түгел. Шулай да жюри әгъзалары тарафыннан 44 призер һәм җиңүче сайланган. Форумның тантаналы өлешендә аларга лаеклы бүләкләр тапшырылды. Яшь буын иҗат җиңүчеләренең татар әдәбиятындагы урыны, катнашучыларның талант дәрәҗәләре турында фикерләрен бәйгенең жюри әгъзасы Рифат Салах уртаклашты. Һәрбер мәктәптән диярлек үзенең иҗатчысы, үзенең кешесе килә, шуңа күрә инде монда аеруча авыр, иң яхшыларын сайларга һәм яхшылар чынлап та бик күп. Безнең проза түбән дәрәҗә дип әйтүче, яки анда шигърият түбән дәрәҗә дип әйтүче, яки анда башка драма әсәрләре түбән дәрәҗә дип әйтүчеләр, алар күп очракта безнең әсәрләр белән таныш түгел. Әгәр дә алар таныш түгел икән, яки алар телне белмиләр, иң мөһиме үзләре күргәнне язалар. Каяндыр уйлап чыгарып, бармак суырып язып утырмыйлар. Әлбәттә фантастикада язарга була, башкасында язарга була, ләкин менә үзләре күргәнне язу һәм үзләренең кичерешләрен безгә матур итеп бирә алулары мине сокландыра. Бу егетләргә кызга бик өметләнәбез, киләчәктә безнең әдәбиятыбызны күтәрүчеләр булырга дип бик аларга зур өметләр баглыйбыз. Әлбәттә көчле алкышлар. Яңа буынны тәрбияләүгә өлеш керткән укытучылар, төрле дәрәҗәдәге белем бирү оешмалары да игътибарсыз калмады. Иң тырышлары Каюм Насыйри һәм Ризаэтдин Фәхретдин исемендәге премия белән бүләкләнделәр. Мондый югары бәягә лаек булучылар арасында Яңа Кырлай мәктәбе укытучысы Миләүшә Зарипова бар. Безнең мәктәбебездә ел сайын Габдулла Тукай укулары үткәрелә. Ул республика күләм Тукай укулары һәм бу укуларга республикабызның иң ерак почмакларыннан да укучылар һәм укытучылар катнаша. Менә шушы Тукай укуларын оештыручы буларак һәм инде тагын шушы Тукай иҗатын һәм пропагандалаучы буларак та инде бу премияны бирделәр. Укучылар туган телләрен, ана телләрен белергә тиеш, яхшы итеп белергә тиеш. Төп бурычыбыз шушы. Аларны да милли үзаң уяту, аларны
шын милләтпәрвәрләр итеп тәрбияләү безнең төп бурычыбыз. Олимпиадада 500'e yakın kişi katlaştı. Туган телләрне, татар мәдәниятын үстерү чараларын уздыруда Мәгариф һәм фән министрлыгы зур роль уйный. Әлеге форум кысаларында узган Олимпиада җиңүчеләре һәм премия ияләренә 20-25 мең күләмендә акчалата премия тапшырылды. Шулай ук, Мәгариф министры әйтеп узганча, югары уку йортларына укырга кергәндә җиңүчеләргә өстенлекләр каралган. Сәнгать буенча Олимпиада катнашучылар өчен дә истә калырлык вакыйга булды. Казанда дөнья күләм сәнгать мәдәнияте буенча бөтен Россия Олимпиадасының финалы узды. Илнең 70 субъектыннан 200дән артык бала катнашты. Татарстан данын 2 шәһәр һәм 5 районнан 8-11 сыйныф укучылары яклады. Укучылар дөнья күләм сәнгать мәдәнияте буенча үз белемнәрен күрсәтте, иҗади тур вакытында киң күзаллау, эрудиция һәм иҗади сәләтләрен күрсәтергә тиешләр иде. Буларны барысын да кем башкара алды? Эльвира Җамалетдинова материалында. Чиста кагаз, карандашлар һәм буяулар. Шундый җыелма белән Актаныш районының сәләтле балалар мәктәп укучысы Динара 4 сәгать дәвамында дөнья күләм сәнгать буенча бөтен Россия Олимпиадасының йомгаклау этабы биремнәрен үти. Ишек артында аны укытучысы Миләүшә Абдуллина дулкынланып көтә. Аның сүзләренчә, ялгыз әзерләнеп җиңү яулау мөмкин түгел. Шуңа күрә алар ел дәвамында еш күрешкәннәр, күп китаплар укыганнар һәм интернеттан биремнәрне тикшергәннәр. Мондый әзерлек аларны узган ел призер исеменә китерде. Ә быел инде Динара абсолют җиңүче булырга омтыла. Россия дәрәҗәсендә без әле икенче тапкыр катнашабыз. Бу елда ала берсе җиңәргә дип килдек инде. Бик нык тырыштык. Укучым Динара бик нык әзерләндек. Үзебезне түгел инде, безнең мәктәп бик нык ярдәм итте, китаплар, әсбаплар белән монда Казанга утырышларга килдек. Үзебезне әзерләп, бер генә кеше әзерләп кенә мондай дәрәҗәгә җитеп булмый инде. Сәнгать буенча Олимпиада Казанда Динардан тыш 69 төбәктән 9-11 сыйныфларда белем алучы 226 укучы катнаша. Берничә көн дәвамында укучылар бу дисциплинада белемнәрдә көч сынаштылар. Олимпиада 2 турда узды. Беренче теоретик тур 3 сәгать 55 минут дәвам итте. Катнашучыларга наушниклар белән шәхси компьютер тәкъдим ителде. Анда һәркем биремнәрне үтәү өчен видео һәм сынлы сәнгать әсәрләре рәтләрен ирекле режимда карый алды. 3 сәгать 55 минут дәвам иткән икенче турда балалар инде проектлар ясадылар һәм рәхәтләнеп матур эшләр башкардылар. Бүгенге көндә бу олимпиадага безнең 227 бала килде, 70 төбәктән һәм аларның укытучылары 80-нән артык. Нәрсә әйтәсем килә? Бу олимпиада безнең 2 этаптан тора. Беренче этап бөтен балалар безнең ноутбукта яздылар. Беренче этап теория була. Бүгенге этап творческий этап инде. Балалар шулай ук 3 сәгатьтән артык бу олимпиаданы язалар. Елена Черноземова Мәскәү педагогика институтының бөтен дөнья әдәбияты кафедрасы профессоры. Ул күп еллар дәвамында сәнгать буенча бөтен Россия мәктәп укучылары олимпиадасының жюри рәисе булып тора. 2022 ел Россия халыклары мәдәнияте елы дип санала. Шуңа күрә оештыручылар биремнәрне бу тема белән бәйләргә карар кылдылар. Беренче турда укучылар мәдәниятның барлык юнәлешләре буенча тест өлешен үтәделәр. Икенче турда халык һөнәрләре белән бәйле биремнәрне үтәделәр. Олимпиада вакытында катнашучылар оештыручылар биргән төрле материалларны куллана алалар. Барлык биремнәрне дә укучыларда сәнгать буенча белемнәрен генә түгел, материалларны системалаштыра һәм аңа иҗади якын килә белүләрен дә ачыклауга юнәлдерелгән иде. Жюри шул критерийлар буенча эшләрне үзләре бәяләде һәм һәр турдан соң олимпиада катнашучылар һәм аларның җитәкчеләре өчен биремнәрне анализладылар. Вот в этом году эта Олимпиада проходит, ее заключительный тур проходит в Казани. Менә быел Олимпиаданың йомгаклау этабы Казанда уза. Биредә 70 регионнан вәкилләр килгән иде. Алар үзләре белән үз регионнарының мәдәниятен тамаша кылды. Россия халыклары мәдәнияте елында да биремнәребез шушы тема белән бәйле. Хәзер бездә Олимпиаданың икенче көне бара.
Олимпиаданың тантаналы рәвеше ябылу чарасы адымнар білімге һәм татулыққа юл полилингваль комплексында узды. Анда 17 җиңүче һәм 94 призер исемнәре игълан ителде. Шуларның 4 җиңүчесе һәм 19 призеры Татарстаннан. Алар Россия югары уку йортларына Олимпиада профильләренә туры килә торган юнәлешләргә имтиханнардан башка керә алалар. Англия патша бикәсе ничек курчакка үрелде һәм җәй көне Россия укучылары кем булып эшләргә әзер? Бу хакта Нияз Рахман үзенең кызыклы тәнәфес автор сәхифәсендә сөйләр. Сәлам дуслар, бу сез көтеп алган кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Уку елның соңгы айы бара, соңгы кыңгырау шалтырарга да күп калмый. Без интернетка күз салып алыйк әле, анда хәлләр ничек икән? Патшабикә курчакка әйләнгән сүз Бөекбритания королевасы Елизавета II турында. 8-дә булса, аңа 21 апрель көнне 96 яшь тулган иде. Нәкъ менә шул уңайдан бер компания вәкилләре махсус Барби курчагы чыгарган. Ул исә чын патшабикәгә нык охшаган, хәтта махсус орден һәм медальләренә кадәр такканнар. Ә курчакның танылган Букингем сарае аның төсләрен хәтерләткән тартмада сатачаклар. Егерме сәгать суыткыч эчендә утырган әлеге хәл Филиппин утрауларында булган. Монда көчле яңгырлар нәтиҗәсендә күп кешеләр хәбәрсез югала. Алар арасында 11 яшьлек Сиджей исемле бер малай да булган. Су баса башлаган вакытта ул гаиләсе белән башта өйдә булалар. Тик җир убылу сәбәпле аның туганнары тартып чыгара алмый кала. Малай суыткычка утырган килеш агып китә. Бәхеткә Сиджей аның эченә кереп бәлә казадан кутыла. Аны бар тик 20 сәгатьтән соң гына табалар. Ул суыткыч эчендә утырган була. Иң беренче сүзе минем ашыйсым килә дигән була. Җәй көне эшләргәме, әллә инде ял итәргәме, әлеге сорау мәктәп укучылары арасында ел сайын барлыкка килә. Тик хәзер барыбер элеккеге заманнардагы кебек эшләү юк. Хезмәткә әзер булган 14-17 яшьлек яшүсмерләрнең әти-әниләреннән сораштыру уздарганнар. 15% респондент балаларын хезмәткә җибәрергә әзер ди. Ә менә 41% җавап бирә алмый, 44% бөтенләй каршы. Иң популяр юнәлешләр буларак курьер, промоутер, официант, әйдәман ярдәмчесе кебек һөнәрләрне атаганнар. Совушкин, ты один? Где остальные? На работе. Почему же ты решил учиться? Ты же первый хотел стать дворником. Испугался. Чего, Совушкин? Конкуренции. Ике йөзмең бәйрәмнән тараттылар. Сөз җиңү көне символына үрелгән Георгиев ленцы хакында. Быел Татарстан башкаласында бу эшкә волонтерлар алынды. Барлыгы 15 ноктада 200 мең лента тараттылар. Шунысында әйтергә кирәк, әлеге акция 2005 елдан бирле үткәрелә. Бу эштә яшьләр катнашуы шулай ук бик уңай күренә, чөнки әлеге лентаның дәрәҗәсе балачактан билгеле булырга тиеш. У меня дед участвовал в Великой Отечественной войне, когда он закончил училище Ленинградское. Ему было где-то в районе 25 лет. Он ушел служить на фронт кадровым офицером. Прошел практически всю войну. Я его очень люблю, очень им горжусь. И считаю, что наша страна самая замечательная. Вот сейчас готовим таблички, чтобы пройтись, почтить память. Гордитесь своими? Конечно. Я у вас заметила, что вы взяли несколько. Вы кому-то? У меня 3 детей. На всех. Чтобы они тоже знали, гордились. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Безнең программа шулай ук республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы аккаунтларына кушылыгыз. Анда бик күп файдалы мәгълүмат. Эшчәнлек белемгә бердән-бер юл дип әйткән ирланд драматургы һәм романист Нобель премиясе лауреаты Бернард Шоу. Белем алырга омтылыгыз. Сау булыгыз.